Эш сәфәре белән Менделеевский районында Дәүләт Советы рәисе урынбасары Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе Марат Әхмәтов булып кайтты. Данлыклы химик исеме белән аталган шәһәрдә Марат Әхмәтов нинди объектлар белән танышты? Җавабы Мөршидә Җиһан репортажында. Эшлекле сәфәрнең максаты быел төзекләндерелүдән соң ачылуга әзерләнә торган Мирас татар гимназиясе концепциясе белән танышу, шулай ук төзелеш эшләренең барышын бәяләү. Әлегә эчке дизайн эше башланмаган, шуңа да Марат Әхмәтов үз тәкъдимнәрен кертте. Аның фикеренчә, уку елын ялангач диварлар белән башларга ярамый. Уку йорты төзелеше белән район мәгариф идарәсе башлыгы Рәис Нәҗипов таныштырды. Гимназиягә барлыгы 264 бала кабул ителә. Аларга белем бирү өчен 20 укытучы эшкә алынган. Яңа белем йортының укыту программасында үзенчәлекле өстәмә дәресләр дә бар. Üstəmə oku, iman, əxlaq nigizləri Cümba məktəbi açdıq. Mənə Həzrət alıb baracaq. Abdullah Tokay ismindəki Bağlar Tatar Ədəbi məktəbi alıb baracaq. Bizim yazışımız Fakil Safin. Моннан тыш гимназиядә татарча көрәш секциясе ачыла, татар драма театры һәм башка бик күп түгәрәкләр оештыру планлаштырыла. Исегезгә төшерәбез, Мирас татар гимназиясе Менделеевскийда капиталь ремонт үтә торган 7-нче номерлы мәктәп базасында барлыкка килә. Яңа гимназиядан тыш Менделеев токымнары химия технология лицейның да ачылышы сентябрьдә. Биредә капиталь ремонт аммоний предприятиесе ярдәме белән үткәрелә. Марат Әхмәтов лицей проектының заман таләпләренә туры килүен һәм аның техник яктан тулысынча җиһазландырылуын билгеләп үтте. Бу безнең әйдәп баручы төп проектыбыз, лицей химия комплексы үсеше белән тыгыз бәйләнештә һәм лаеклы алмаш әзерли. Безнең төп максат Менделеевский шәһәрендә яшьләргә яшәү һәм укуны кызыклы итү дип уртаклашты район башлыгы Радмир Биляев. Мөршидә Җиһан, Татарстан яңалыклары өчен Менделеевск районыннан.